Достар, исәннәрмесез, саулармысыз? Эфирда кемнең миллионер буласы килә дигән тапшыру. Бер атнадан соң ниһаять без сезнең белән күрештек. Студияда һаман да Илмир апа. Илмир апа бүген футболкасын алыштырган, әйме? Оранжевый төстәге. Исәнмесез, Илмир апа. Ничегрәк бу атна үтте? Ниндирәк яңалыклар булды сезнең тормышыгызда? Инде бездә эш булды. Эш булды инде, әйме? Да. Эшлисез дә эшлисез. Эшләмәс. Менә Илмир апа бүтән эшләмәс өчен менә шушы акчаларны сезгә атарга кирәк булачак. Менә бу акчаны отсагыз, эшләмәсәгез дә була. Берничә ай. Исегезгә төшерәм, бу безнең кулларда узган атнада менә шушы гына акча иде Илмир апа безнең. Нишләптер сезнең бик әз дип комментарий язучылар булды. Шуңа күрә менә евро белән дә китерделәр. Хәзер менә инде точно 1 миллион. 1 миллион да. Әйе. Без теге вакытта калдык 15нче сорауда, кайда пешкән бәлеш белән өчпочмак тәмлерәк була. Безнең дүрт вариант бар иде. Казанда, Мәскәүдә, өчпочмак кафесында һәм туган йорт, туган нигез духовкасында, туган авыл дисәк тә була. Һәм Илмир апа, сез бик озак азапландыгыз, һәм без аудиториядан сорадык. Аудитория нәрсә дияр микән? Мин инде бүген дә әйттем, мин әйтәм, бүген өчпочмак кафесына барам. Илмир апаның язмышы сезнең кулларда, языгыз дип. Һәм монда бик күп сезгә ярдәм итәргә теләүчеләр табылды. Мәсәлән, Хәния Нәбиева яза. Туган йорт духовкасында пешкән өчпочмак иң тәмлесе дип уйлыйм. Лиса Габдуллина яза. Үз кулларыбыз белән үз өебез духовкасында пешкәненә тавыш бирәм. Розалия Габдуллина әйтә, һәрбер әни кеше өйдә мичтә духовкада пешергән бәлеш, өчпочмак вак бәлеш иң тәмлесе. Рәмзия Шарипова Сабирова шулай ук туган йорт ди. Шул ук вакытта Илмир апа игътибар. Рәмзия Гатауллина язган өчпочмак кафесында ди. Шуңа күрә монда бер тавыштан дип әйтеп булмый, монда төрле тавышлар. Шул вакытта менә монда Телеграмда килгән хәбәрләр бар. Туган йорт нигезендә духовкасында, туган йортта дигән менә Резилә ханым яза өчпочмак кафесында. Шуңа күрә монда икеле монда яза Бриллиант Рубисовна. Бисмиллахны әйтеп пешерсәң, безнең ризыклар бар җирдә дә тәмле. Илмир апа, бисмилла әйтеп пешерәсезме ризыкларны? Шулаймы? Сез бит мусульман, әйме, ислам динендә. Менә бит ничек. Гөлбизә Шакирова яза, туган йортта әлбәттә бигрәк тә әни пешергәне тәмле була. Сез бит Илмир апа, әни генә түгел, сез әби дә бит, әйме, дәвәни. Сез ничә онык әле? 12. 12? 12. Күз алдына китерәсезме? 12 онык һәм менә шушы 1 миллионны 12 оныкка бүлсәң, күп мөләгер микән? Һәм әйдәгез YouTube'тагы комментарийларга да карыйк. Сония Нуриева яза, мичтә пешкәне, менә бу исеме язылмаган, әлбәттә үзе пешергәне, кибеттә тәмсез була дигән. Сыер, сарык, каз, үрдәк, ат, тавык, күркә ите урынына песи ите дә салырга мөмкин дигән. Ләкин монда бит инде пешмакта берни песи ите була алмый, әйме? Юк инде. Юк, сүзен сөйләмәгез дигез. Гөлниса Шарипова яза, әни пешергән бәлеш тәмле була торган иде, телне йотарлык төрле ит белән дә, кабак, йөзем, дөге ярмасы белән дә, гомумән төрлесе. Сез монда пешмак кафесында гүбәдия пешерәсезме сез? Да. Гүбәдия пешерәсез? Кичкенәсен. Менә гүбәдия и большой праздничный гүбәдия. Алай икән. Илмир апа, менә мин бөтенесен укый алмыйм, чөнки комментарийлар бик күп, сезгә ярдәм итәргә теләүчеләр бик күп булды. Шулай итеп, Илмир апа, әйдәгез, бу миллион хәзер сезнең шушы бер сүзегездән тора. Мәскәүдә, Казанда, өчпочмак кафесында, яисә туган йорт, туган нигез, туган авыл духовкасында. Илмир апа, мин сезгә 10 секунд вакыт бирәм. Сез менә яхшылап уйлагыз һәм дөрес җавап бирегез. Әйтәм бит, менә тотып карагыз әле. Кем белә, бәлки бу сез моны соңгы тапкыр тотып карыйсыздыр миллионны, бәлки дөрес җавап бирмәссез. Юк, бәлки алып китәрсез, бәлки все бүтән тотып та карамассыз. Менә мин аны читкә алып куям, бу 1 миллион җәмәгать, бу кулда 1 миллион, монда 500 мең, монда евро белән 500 мең. Хәзер көтик, без бүтән халык, бүтән аудитория хәзер сезнең дөрес җавабыгызны көтә. Илмир апа, вакыт менә хәзер соңгы секундлар безнең бара. Нинди вариант дип уйлыйсыз? Инде 4нче вариант. Әйе, халык фикеренә кулак саласыз. 4нче вариант дип уйлыйсыз инде, әйме? Үзегез ничек уйлыйсыз? Бу дөрес вариантмы әллә юкмы? Дөрес инде. Дөрес дип уйлыйсыз. Һәм шушы 1 миллион сезгә эләгер дип уйлыйсыз, әйме? Ой, дуслар. Без инде ничә тапкыр менә шулай күрдек. Сезнең кебек 15нче сорауга җитеп, халык сүзенә ышанып һәм ни кызганыч 1 миллионнан кулак каккан кешеләрне. Сез дөрес җавапка, дөресен әйтим, бик якын килдегез. Аудиторияга бик зур рәхмәт. Алар сезнең юлыгызны якын айттылар шушы 1 миллионга. Мин әлбәттә шушы миллионны бик теләп бирер идем, әгәр дә үземнең кисәдән булса. Ләкин бу минем кисәдән түгел, Илмир апа. Шуңа күрә, беләсезме, шундый ситуация килеп чыкты. Безнең
topshiriq tarixida birinchi topqir, jamag'at, birinchi topqir bir so'rovga durust javob birovgina tugul, ikkov. Siz yortilash durust javob berdingiz. Durust tug'an yort tug'an negiz duxovkasında. Lekin shu vaqtda bizning ikkinchi variantda bor. Ul ish pishma kafesida. Mana agarda ikki variantni durust aytgan bo'lsangiz, Ilmira opa, bu million sizga ilig'ir edi. Lekin bizning topshiriqning qoidalari bo'yicha butun so'rovlarga 100% durust javob berilgan kerak. Shunga ko'ra siz ne qizg'anish bu 1 millionni men sizga bermayman, Ilmira opa. Lekin siz birda burchilmag'siz. Bilasizmi nima uchun? Chunki bu o'yinchiq aqshalar, bu shin aqshalar tugul. Lekin shu vaqtda do'stlar sizga bek zo'r rahmat. Ilmira opaga yordam etganingiz uchun ham mana shu butun sizning kommentariyallaringiz uchun. Ilmira opa, men sizni baribir bo'sh qo'l jibarmayman. Mening sizga kichkinagina shunday surpriz bor. Bu tomoshachilarga da rahmat. Chunki aytaman, yortilashiga sizga yaqin aytdilar. Mana bu ayberni men sizga bo'lib aytaman. Bu sizga istalik bo'lsin. Bizning shu topshiruv turida da bu sizning ishlagan o'rningizga bitta to'g'ri keladigan bo'lak, Ilmira opa. Ochib qarag'iz ana. Narsa aytasiz, ochib qaragancha narsa mukammal ishida. Narsa deb o'ylaysiz? Variantlar bormi? Не знаю. Легкий что не Ochib знаю. turgan aybermi, yo'qmi? Ochib turgan ayber. Açsak bo'ladimi? Bo'la albatta bu sizga. Tegi ikkinchi yog'idan ochasiz. Можно. Mana bu yog'idan. Bu yoqdanmi, bu yoqdanmi? Mana aya. Ha, вот. Mayli, aliga anglashilmi? Yo'q, osta. Mana aya shuni olasiz. O, Ilmira opa, sham, ish pishmoq ravishindagi sham. Shunga ko'ra, agarda o'tig'izni so'ndirsalar, kvartirangizga ish pishmoq kafesida o't bitib qo'ysa, elektrichество Alloh saqlasin, bir nelar dolq bo'la ko'rmasin undaymi? To'tosizda qobizib jiberasiz ham butun ish pishmoq kafesi shu ish pishmoq shami bilan yoqtirib ketishadi. rahmat. Ilmira opa, sizga bek zo'r rahmat bizning shu avantyurada qatnashganingiz uchun. Balki tomoshachilarga sizning aytir so'zingiz Eng bo'lar. yaxshi pодарок. Yor rahmat. Balki aytasiz so'zingiz bo'lar. Ish pishmoq kafesina keligiz deymi? Totar rizqlarini, totar oshlarini oshag'iz deb. Kelingizlar, tatar oshlarini oshangizlar, треугольниктер, uch pishmoq, zo'r bo'lish. Hammasidan oshab ketingizlar. Demak, Ilmira opa sizga borisida pishirib berishak, bo'sh pishmoq kafesida oshalasi butun rizq mana shu Ilmira opaning oltin qo'llari osha o'ta. Shunga ko'ra do'stlar, e'tiboringiz uchun bek zo'r rahmat. Biz Ilmira opa bilan qiziq ayberlar yozdirib, shunga ko'ra bizni qarab boringiz, ya'mi? Eson sog' bo'ling'iz. Sog' bo'lingizlar.